Май бәйрәмнәре алдыннан үзизоляция кагыйдәләре йомшартылды. СМС рөхсәт буенча да хәзер күбрәк йөрергә мөмкин. Халык бәйрәм рухына бирелеп кагыйдәләрне боза башламасмы? Без бүген шулай ук онлайн режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәнмесез. Эфирда Таяну ноктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Дөрестән дә, соңгы арада инде күп сөйләшәбез нәкъ менә үзизоляция турында, хәзер инде СМС юлламалар алу турында да фикер алыша башладык. Һәм май бәйрәмнәре алдыннан күпмедер дәрәҗәдә әлеге СМСларны җибәрү һәм үзизоляциядән чыгу дип әйтик, йомшартылды. Монда инде яңалыклар да керде, спорт белән дә шөгыльләнергә ярый, 65 яшьтән югарылар, югарырак булган өлкәннәр инде бакчаларга бара башладылар. Халит әфәнде, соңгы ситуация ничегрәк хәзер эпидемиологик яктан? Әйтергә кирәк, исәнмесез, соңгы көннәрдә без күрәбез үсешне. Менә бу коронавирус белән авыртучылар саны үсә. Һәм менә бу бар шундый термин пик заболеваемости, и менә бу пикка без әле җитмәдек. Бар шундый фараз, шул пикка без мөмкин җитәчәкбез бер-ике атнадан соң, ләкин ул шул вакытта булачак, шул менә бу фараз тормышка ашырыр. Без менә бу саклану чараларны бергәләп күрсәк. Димәк, саклану чаралары әле тулысынча үтәлмиме? Менә монда халык та урамга күпләп чыга башлады бит инде. Әлбәттә, без аңлыйбыз, кеше арды инде, өйдә үтәргә, ләкин менә чыгырга урамга сәбәпсез, минемчә, әле иртә, чөнки инфекция һава аша тарала, бар куркыныч менә бу инфекциянең үз сусында. Менә шуңа күрә, минемчә, әле иртә урамга чыгырга. Әгәр дә тулаем ситуацияне алсак, безнең бит инде авыл районнарда да хәл шул ук законнар дип әйтик, шул ук таләпләр үтәлергә тиеш. Рәмис әфәнде, менә үтәләме ул? Дөрестән дә, әгәр дә без авылларга кайтсак, битлекләрне дә барысы да киеп йөрмидер. Тикшерү эшләре дә, менә шул кибетләрнең эшләве, башка оешмаларның ничегрәк хәлләр бүген районнарда? Хәерле көн, мин телевизор караучыларны да, әңгәмәдәшләремне дә сәламлим, чөнки бик яхшы танышларым, яхшы дусларым. Авыл хәлләренә килгәндә, болай дип әйтеп китәсе килә. Таяну ноктасының алдагы тапшыруларының берсендә авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләр ничек бара диеп әңгәмә булган иде. Безнең район егете Рушан да чыккан иде анда. Чынлап та, авыл җирендә бит инде ул эш тукталмый. Бигрәк тә шушы язгы чорда чәчү өсте, терлекчелектә инде ул ел әйләнәсе эшләр бара. Ә менә гомумән урамнарда йөрү, кибетләрнең эше һәм башкасы. Әлбәттә, күпмедер кыенлыклар кичердек, психологик яктан беренче кереп киткәндә бу кибет ник эшләргә тиеш, монсысы ник эшләмәскә тиеш. Авыл өчен иң зур проблемаларның берсе, һәрбер авылның еракмы ул, якынмы ул, кечкенәме ул, зурмы ул, үзендә кибет булуы. Кибет булды икән, ул каядыр чыгып йөрми, район үзәгенә омтылмый. Бу яктан алганда безнең Аллага шөкер дип әйтәбез, бөтен җирдә кибетләр эшләп тора һәм торды, товарлар белән тәэмин ителде. Кешегә шул ук кибетләргә кергәндә ник битлектән кермисең? Әйе, әйтергә кирәк. Башта кибетчеләрнең үзләрен өйрәтергә туры килде. Хәзер инде халыкны әкрен генә өйрәтә башлыйбыз. Күпмедер дәрәҗәдә өйрәндек, халык күнде дип әйтергә кирәк. Әгәр дә без менә бу тулы ситуацияне алсак, Халит әфәнде, беренче ике атнада кеше өендә утырды әле ничек тә булса. Хәзер инде әкренләп барыбер чыгалар, бигрәк тә менә бу май бәйрәмнәрендә кеше бит инде барыбер бакчаларга барачак, шашлык кыздырачак. Менә сезнеңчә, әгәр дә инде исәпләп карасалар, ниндирәк куркыныч нәтиҗәләргә китерергә мөмкин мондый халыкның урамга чыгуы? Монда әйтергә нәрсә кирәк? Без беләбез, менә бу коронавирус күпчелегендә симптомсыз уза, җиңел формада. Шуңа күрә менә кешегә карап без булдырамыбыз әйтергә, авыртамы ул менә бу коронавирус белән, авыртмыймы? Шуңа күрә менә бу саклану нәтиҗәләрен күрмәсәк, кеше була булдыра авыртырга һәм эләгергә хастаханәгә. Шуңа күрә ярыйм, әйтик, менә бу бер гаилә бара бакчага, ул минемчә куркыныч түгел, ләкин менә дуслар белән очрашсалар, туганнар белән очрашсалар, әйтәм бит, Билгеле түгел, кем авырта, кем авыртмый, шуңа күрә бик ихтимал кеше авыртырга мөмкин шул бу мәҗлестә. Бер караганда, Рафил әфәнде, таләпләр кырыс та кебек. Икенче яктан караганда, һәр теләгән кеше шул ук СМСны җибәреп булсынмы, әллә инде башка мөмкинлекләрне табыпмы, урамга да чыга, эшкә дә бара, каядыр анда ял итәргә дә барырга мөмкин. Менә сезнеңчә, тагын да кырысландырырга кирәк түгелме икән таләпләрне? Ну, безнең кануннар җитәрлек бүгенге көндә. Халык аңларга гына тиеш, бу кануннарны үтәргә тиеш. Аны бит бөтен халыкны һәм полиция белән генә куркытып, кануннар белән генә куркытып булмый инде. Кешенең үзенең башында булырга тиеш. Кануннарны безнең Госсовет та алды, Госдума да алды, бөтенесе бар. Үзебезгә тынычлап шуны бозмаска кирәк. Әгәр дә алар әйтә икән, мәсәлән, кайбер кешеләрне туктатканнан соң шундый очраклар да булды, алар шул ук полиция хезмәткәрләренә сезнең эшләрегез законсыз һәм конституциядә дә юк алар, җинаять кодексында да юк, сез ни өчен безне штрафка тартасыз дип, алар менә аларга нәрсә җавап бирерсез? Аларга җавап бирергә кирәк, законны матурлап яңадан укырга кирәк. Аннары бераз генә статистиканы карарга кирәк. Ул бит законны язмый полиция. Без полицейскийларга карап әйтәбез инде, вот болар тагын бәйләнеп йөриләр дип. Алар законны язмый, алар законны үтәгәнне карап йөрүчеләр. Үтәргә үзләре. Эшләре бик кыен бит аларның, карагыз әле. Алар көне-төне врачлардан соң икенче урында, алар баралардыр инде бүген сугышта, икенче урында. Аларның бик отпусклары да юк, хәзер ял көннәре дә юк, эшлиләр бөтенесе. Үз эшләрен онытып, менә бит карагыз әле, безнең оперативниклар бар, алар җинаять ачырга тиеш, вакыт юк, ара урамда басып торалар. Рамис әфәнде, менә башта әйттек инде күбрәк зур шәһәрләрдә булса дип әлеге ситуация, статистика хәзер инде күбрәк районнарга һәм авылларга да тарала башлады. Менә моны булдырмас өчен нәрсә эшләргә кирәк? Кайбер инде күпме эре шәһәрләр, шул ук 14 Татарстанда, алар инде чикләр куя башладылар һәм һәр кайсы кешене тикшерәләр. Менә монда сезнеңчә әле аерым җирлекләрдә нинди эш башкарырга кирәк дип саныйсыз? Әлбәттә, курыкмыйча булмый, без бу хәлләрдән куркып, шикләнеп торабыз. Чөнки авыл җире дигәч тә без үз эшебезгә генә бикләнеп яшәп ятмыйбыз. Беренчедән, вахта ысулы белән эшләүче кешеләребез күп. Бу безгә бигрәк тә кагыла дип уйлыйм инде. Якында гына Канаш станциясе аша Мәскәүгә йөзләгән кеше китеп эшли. Мәскәүгә генә түгел, Ерак Себергә дә, Санкт-Петербургка да. Без аларны элек бик белеп бетермидер. Хәзер инде һәрберсен көне, сәгате белән каршы алабыз. Карантинга утыртабыз. Монда инде изоляция гына түгел, чынлап карантин. Менә мисал өчен, кичә генә кайтты бер авылда бер егет, хатыны да яркы, сыер савучы. Инде бүгенге көндә бөтен семьясы, шул исәптән балалары белән карантинда утыралар. Хатыны эшкә чыкмый. Ничек чыга алсын ул? Чөнки ул шик белән кайтты. Шулай иттереп, бераз генә температура белән дә кайтучылар була. Монда инде врачлар подключаться итә. Һичшиксез полиция хезмәткәрләре кат-кат кисәтә. Һәм мин әйтер идем, бик агрессив кайтмыйлар. Чөнки Мәскәүдәге хәлләрне күреп, андагы, үлем очраклары да анда күп бит инде. Шактый шикләнеп, сагаеп кайталар һәм чынлап та 2 атна срокны карантинда утырып, кайбер очракларда аерым йортларга күчереп аларны семьяга туры килмәсен дип. Мисал өчен, кемнеңдер хатыны почта хезмәткәре, кемнеңдер башкасы. Менә шушылай иттереп төрле хәлләрдән чыгабыз. Һәр хәлдә бу авыл җиренә турыдан-туры кагыла булып чыкты. Сакланырга туры килә, саклануны аңлатырга кирәк. Әле безгә кагылмады дип тыныч кына утыра алмыйбыз. Күрәбез, күрше тирә районнарда да, бигрәк тә ул бит инде кемнәрнеңдер кызы кайта, малае кайта, авыру ияртеп кайтырга мөмкиннәр. Шушы хәлдә, халәттә шикләнебрәк торабыз. Әлеге ситуациядә Рафил әфәнде, менә полиция хезмәткәрләреннән инде кайберләре куркыбрак та карый башладылар һәм кайберләре менә без инде видеолардан да күрдек, кача башладылар, йөгерә башладылар. Менә әлеге ситуация, менә ничектер тагын да кырысландырмас микән һәм кешеләр тагын да ничектер негативрак карый башламаслар микән хокук саклау органнары вәкилләренә? Менә без бит әле күрәбез, безгә телевидениеме, газетмы, неме күрсәтә, начар ягын гына полиция эшләгән. Яхшы ягын күрсәтмәй бит, аны совсем күрсәтми. Күп кенә полицейскийлар предупредительный, профилактика эш алып баралар. Йөрергә ярамый, өегезгә керегез, кайтыгыз, штраф бирмичә, нимичә. Шуның буенча эшләр. Ә безгә бит ул телевидение теге күп кенә программа. Менә бу полицейский бер әбине машинага җавап киткән, менә бу Хатын белән ирне алып киткән, кирәк микән алып киткән. Ну, бүген алар кырыслык кирәк, бүтән әйбер әйтеп булмый, кырыслык кирәк. Менә бүген әле мин кайтып чыккан, кайтып киләм, нигә Оренбург юлы тулган бит, менә полицейскийлар и машиналар. Менә ун хәтле машина мондый көндә дә булган юк бүгенгә караганда. Ну бит кешеләр самоизоляциядә булырга тиешләр. Димәк, кешеләрнең үзләреннән тора инде. Әгәр дә кешеләр бар ситуацияне аңласалар, монда бернинди дә кыенлыклар һәм каршылыклар килеп тумаска тиеш дип саныйсызмы? Мин дә шулай дип уйлап торам. Полициягә бит бүген юк менә счет. Менә син бүген алып кайт 10 кешегә штраф, 15 кешегә, андый әйбер юк. Андый әйбер менә безнең Новосибирск каласында булган иде. Значит, министрлар да, начальник главклар да китте, начальник участковых да китте ял итәргә. Андый МВДдан андый карар юк. Менә тотып кайтыгыз шуңа хәтле кешеләргә, андый әйбер юк. Димәк, ышанып калабыз, халык та әзрәк аңлар дип, бигрәк тә менә бу май бәйрәмнәрендә, чөнки күбесе бар кешегә дә бит инде шул хукук хезмәткәрләре дә җитеп бетмәскә мөмкин. Чөнки бит әле һәрбер территориядә, бигрәк тә менә бу авыл район җирлекләрендә дип әйттек. Халит әфәнде, рекламага киткәнче менә әйтсәк, әгәр дә ниндидер фаразлар ясап, менә бу ситуациядә май бәйрәмнәреннән уңышлы гына чыгыр өчен сез нинди саклану чараларын кулланырга киңәш итәр идегез? Ну, минемчә, нәрсә мен әйтергә теләдем, әгәр да саклану чараларын бергәләп күрсәк, һәр кеше үзенең һәм башкаларның сәламәтлегенә җаваплы караса, шул вакытта менә бу куркыныч нәтиҗәләрен без киметәбез. Шуңа күрә битлекне йөртергә, кулларны сөртергә, җуарга сабын белән һәм менә төрле антисептиклар белән, һәм дистанцияне тотарга минимум 2 метр кешеләр арасында. Менә бу бөтен чараларын күрсәк, без, мин ышанам, менә бу инфекцияне җиңәрбез. Ә менә бу саклану чаралары, самоизоляция, ул мәҗбүри чаралар, аны бөтен без дә үтәргә тиешбез. Тамашачылар белән әлегә саубуллашмыйбыз, рекламадан соң дәвам иттерербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну ноктасы тапшыруы. Тагын бер кат хәерле кич барыгызга да, безгә Мөршидә ханым да килеп кушылды. Әгәр дә әйтеп китсәк, менә бу тулаем ситуация турында, безнең бит инде халык барыбер һава торышы яхшы булганда, май бәйрәмнәре булганда урамга чыгарга, бакчаларга барырга гадәтләнгән. Мөршидә ханым, ничек уйлыйсыз, мондый хәлләрдә кешеләрне өйдә генә утыртып булыр микән? Әлбәттә булмый. Менә сез игътибар иткәнегез бардыр, әйме? Татар милләтенең аның йолалары, бәйрәмнәре дә бит инде күмәккә корылган. Без күмәкләшеп бәйрәм итәргә күнеккәнбез. Ана Сабан туен ал, башка бәйрәмнәрне ал. Ә бу май бәйрәмнәрен дә кайбер кешеләр ел буе көтеп ала бит. Әле җитмәсә, менә үзегез әйткәнчә, көндә кояшлы, әлбәттә утыртып булмый. Инде соңгы атналарда менә Казанда да автобусларда кешеләр сизелерлек күбәйде. Хәтта аларның кайберәүләрендә маска да, перчатка да юк иде. Кеше инде куркудан туйды дип әйтимме соң? Һәм рәсми рәвештә бит әле шул ук бакчаларга барырга ярый. Халит әфәнде, халык барыбер барачак, барыбер шул ук шашлыкларын да кыздырачак, ял да итәчәк. Ничек сакланырга бу очракта? Һәр кеше үзендә утырса да, барыбер күпмедер дәрәҗәдә элемтә дә бар дип әйтик, кемнәрдер дусларын да чакырырга мөмкин. Менә монда гадәти саклану чараларыннан тыш тагын нәрсәдер киңәш итеп буламы? Ну, беренчедән мин әйтергә телим, менә бу самоизоляция ул бит мәҗбүри саклану чарасы. Без менә Мәскәү буенча да күрәбез, кеше әлбәттә арды инде утырырга иде. Менә индекс самоизоляция кимеде, без күрәбез шул ук Мәскәү буенча. Һәм нәрсәгә ул китерде? Берничә көн арта, көн саен арта дери, менә яңа очраклары кайдыр 4000 тәшкил итә дери, ә менә соңгы көннәрдә ул ике тапкыр күбәйде. Әлбәттә, авыр, шундый хәл, минемчә, бер тапкыр 100 елга була торган хәл, ләкин башка чаралар беркем яңа чаралар күрми. Ул менә бу билгеле эффектив чаралары, шуңа күрә түзәргә кирәк. Әлбәттә, хәзер менә бу дача сезоны башланды, кешеләр утырталар анда бәрәңгеләрне, башка анда әйберләрне була барырга шәхси транспорт белән, машина белән. Ә менә бу автобуслар белән барганда менә бу инфекция таралу күбәя инде. Шуңа күрә аны исәптә кирәк тотарга. Әлбәттә, билгеле булган чараларны күздә тотарга кирәк, битлекне йөртергә. Аннары кулларны еш юырга, сабын белән, антисептик белән кулланырга һәм тагын кабатлап әйтәм, социаль дистанцияне тотырга кирәк, ул минимум 2 метр тәшкил итәргә тиеш. Өйдә торучыларында кагыла бу һәм аерым территорияләренә шулайдыр. Димәк, әгәр дә без авылларда хәлгә әйләнеп кайтабыз икән, Рамис әфәнде, монда бит инде әгәр дә бер кеше кайта икән, тулаем авыл, алар барыбер бер-берсе белән элемтәдә торалар. Шундый куркыныч та бар микән һәм моны сез халыкка шулай аңлатасызмы? Әлбәттә, менә сез бакча дип, дача дип сөйлисез. Бу агымның яртысы бит инде авылга кайта. Менә без инде күп милләтле район. Пасха алдыннан мин авылларыбызны барлап чыктым. Һәрбер машина, һәрбер йорт янында өчәр машина басып тора. Алар кайдан гына кайтмаганнар, нинди генә регионнардан кайтмаганнар. Әйткәнемчә, бай әйткәнемчә, болар бик нык шик тудыра инде. Һәр вакытта да аңлатабыз халыкка, йомшак дәрәҗәдә дә. Кай арада бераз генә полиция белән дә аңлатырга туры килә, хәтта штрафлар да бирергә туры килде, моны танырга туры килә. Икенчедән инде ниндидер бәйрәмнәр. Менә хәзер безнең мисал өчен ураза бара, ураза ае. Ничек инде тәравихка йөрмибезме? Беренче җомгалар туры килде. Ничек инде җомга намазына йөрмичә була дип бик нык сораулар туды. Һәм инде аңлаткач, хөрмәтле дин тотучыларыбыз да аңладылар, бүгенгесе көндә тыныч. Шул ук Пасха гомумән авыр булды аңлатасы. Әллә кайлардан киләләр чиркәүләргә, йөзләгән кеше гадәт буенча киләләр. Ничек инде чиркәүгә кермәскә була? Ничек инде Пасханы хәтта уздырмаска була дип. Миңа калса, халкыбыз аңлый, күпмедер дәрәҗәдә шул ук менә яшьләр, шәһәрдән кайтып студентлар, алар барысы да авылда бит инде хәзер дистанцион укуда, төннәрен йөрмиләрме, кайларга шул ук табигатькә чыкмыйлармы, компанияләр оештырмыйлармы дип, боларны да нык күзәтергә туры килә һәм әйтергә кирәк әле, халкыбыз бүгенге көндә аңлы, аңлау дәрәҗәсендә. Әйдәгез әле бергә видеоязма карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. С 12 мая мы постепенно будем выходить из режима самоизоляции. Президент очень серьезно попросил не воспринимать это как повод для того, чтобы расслабиться. На этом не заканчивается работа по недопущению распространения новой коронавирусной инфекции. Напротив, наверное, будет более напряженный режим работы для тех органов, проверяющих, контролирующих, вспомогательных каких-то структур и ведомств, для того, чтобы, когда мы будем давать эти послабления, не увеличиться в количестве выявляемых случаев. Сегодня, на сегодняшний день, в среднем мы фиксируем порядка 60-70, как вы можете видеть по статистике, случаев. Бәйрәмнәрдән соң күпмедер дәрәҗәдә үзизоляциядә һәм менә бу кырыс таләпләр дә йомшартылырга мөмкин диделәр. Һәр регион үзенчә көйләргә мөмкин. Халит әфәнде, әгәр дә менә тулы ситуация йомшартылса, әгәр дә кешеләрне урамга чыгара башласалар, ситуация үзгәрмәсме? Чөнки сез бит әйттегез әле, без пикка җитмәдек дип. Менә бу хәл шулай ук бит инде бер-берсе белән тыгыз бәйләнгәндер. Әлбәттә, мин әйтергә телим, менә бу чикләнү чаралары йомшарту өчен кирәк статистика үзгәртү. Без күрәбез соңгы көннәрдә чара, менә бу арткан кешеләр саны арта гына. Менә тенденция башка юл буенча баргач, кимү буенча, кимү юлына башлангач, менә бу халык чираклары арткан саны кимесә, шул вакытта була менә бу чараларны йомшартырга. Ә бүгенге көндә, минемчә, әле иртә йомшартырга менә бу эпидемиологик чараларын. Ә кайчан яхшыга өметләнергә була? Менә кайчан килеп җитәчәк ул көн? Бөтен кешене шул кызыксындыра бит инде. Кайчан бетер дигән фараз һәм кайчан кимер дип? Шундый бар, Мәскәүдә ул менә бу пик булырга мөмкин бер атнадан соң, мөмкин ике атнадан соң. Бездә мөмкин бер ике атнадан соң соңрак. Шуңа күрә менә бу төрле чараларны бергә күрсәк, минемчә, июньгә кадәр мөмкин стабилизация булыр һәм кимү башлар менә бу коронавирус инфекция белән авырткан кешеләр саны. Рамис әфәнде, сез ничек уйлыйсыз, менә фаразлар буенча, әгәр дә хәлләрне яхшыртсалар, барлык менә бу кагыйдәләр алар шәһәр халкына да кагыламы, әллә инде районнарда үзенчә шулай ук регионнарга менә шартларны үзләрен көйләргә ирек биргән кебек, районнарда да барлык менә бу вәзгыятьне, барлык булган ситуацияне бәяләп, үзләренә хәл итәргә кирәк микән? Әлбәттә, тагын бер кат әйтәм инде, район кечкенә, авыл җире тыныч инде дип кенә тынычланып булмый. Чөнки дөнья глобаль. Мин әйттем бит инде, вахта ысулы белән эшләүчеләр генә дә безнең районда йөзләгән булып чыктылар алар, хәтта аннан күбрәк. Инде кайсы берләре икенче кат әйләнеп кайталар, өченче катка җыенучылар бар шушы чор эчендә. Шуңа күрә без әйтик анда менә кечкенә мәктәпләрдә укыту башлатырга мөмкин дигән сүз чыкты. Но әмма ләкин икенче яктан уку елы бетеп бара. Зур чаралар белән мавыкмаска. Мисал өчен, хәзергесе көндә әкрен генә Сабан туйлары якынлаша, башкалары. Түзгәнне түзеп торырга, сабыр булганны ахырына хәтле сабыр булырга, вәзгыять кая таба бара, бездә шуңар тыныч кына ияреп барырга, иртә белән, ну, иртә туарылмаска дип әйтәсем килә. Ә Сабан туйлар булыр микән? Менә шул сорау шулай халыкны быел борчый һәм булса ниндирәк форматта булырга мөмкин? Сабан туйларны бит инде онлайн үткәреп булмый. Минем уемча инде ул Сабан туй өчен генә түгел бит инде. Монда хәзер күпме менә мәктәпләрдә чыгарылыш экзаменнары һәм башка бик зур чаралар. Ну, сайлау кампаниясендә искә төшермичә булмый. Алар бит бер-берсенә ияреп баралар комплекслы рәвештә. Әгәр дә ки шушы хәл җиңеләя икән, димәк инде кайбер чараларны үткәрергә мөмкин. Но һәр хәлдә дә инде беренче чиратта тизрәк каушап Сабан туй үткәрергә дип, безнең бит инде тәҗрибә булды, июль аенда да үткәрдек, бәлкем көзгә таба да, бәлкем республикабызның 100 еллыгында шул август аена республика бәйрәмнәренә китергәдер. Моны инде вакыт күрсәтер дип уйлыйм. Тулаем менә бу режимга әйләнеп кайту өчен гадәти режимга дип әйтик. Мөршидә ханым, кешеләрнең үзләреннән нәрсә таләп итү шарт? Өйдә утыру гынамы, әллә инде тагын ниндидер факторлар бармы? Әлбәттә, менә кеше әйткәнне, акыллы кешеләр әйткәнне, белгечләр әйткәнне тыңларга кирәк минемчә. Өйдә утырырга дигәч, димәк өйдә утырырга. Әмма теге өйдә утырдым да дип кенә булмый бит инде, үзеңнең эшләреңне дә, җәмгыятьтә дә менә бик рәхәтләнеп интернет аша җәмгыятькә дә файдалы эшләр эшләргә мөмкин. Аннары менә бу эпидемия чорында изоляциянең дәвам итүе турында миңа калса, әле бу менә сез әйтеп киткән май бәйрәмнәреннән соң көчәеп китергә дә мөмкин. Шуңа күрә аны тиз бетерергә ярамый дип беләм мин. Халит әфәнде, үзенә. Май бәйрәмнәреннән соң менә бу вирус эләктерүчеләр саны артмауда сезнеңчә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Минемчә, менә бу инфекция таралмасын өчен искәртәм инде, менә бу эпидемиологик чараларын бөтен без күрергә тиешбез, тотарга тиешбез. Шул вакытта бар өмет инфекция киң таралмас. Ә ул менә бу медицина оешмалары өчен бик мөһим, чөнки күп кеше бер вакытта авыртып килсә, авыр формада авыртып китсә, бу булачак бик зур нагрузка төрле медицина учреждениеләргә. Шуңа күрә безгә без куркабыз нәрсәдән? Менә бу взрывоподобный үсеш, үсештән. Шуңа күрә әкрен үссә, медицина учреждениеләрне, учреждениеләр оешмалары булдыралар аны, ну, әйтик, справиться. А менә бик күп кеше бер моментта керсә, инде ул бик авыр булачак. Шуңа күрә бөтенебездән килә, бер кешедән генә түгел, хөкүмәттән генә түгел, гади кешеләрдән дә килә. Менә бу кагыйдәләрне, эпидемиологик чараларны бергә тотсак, шул вакытта бар өмет инфекция тизрәк бетәчәк. Вакыт табып безнең белән әңгәмәдә булганыгыз өчен барыгызга да рәхмәт. Бергәләп әлеге афәтне җиңәргә язсын дигән теләктә саубуллашабыз. Гадәти саклану чараларын куллану һәрвакыт актуаль. Бәйрәмгә кызыгып сәламәтлек турында онытмасак иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.